Қаршы алыңыз, сәхнәдә 84-ші лицей Обана командасы. Безнең музыкаль еші киләчәк бәйрәмнәргә багышлана. Күз алдызга китерегез, председатель авыл халкына 1 май бәйрәменә концерт әзерләргә кушты. Тиздән 1 май бәйрәмнәре безнең брейвердә әзер түгел. Әйдә, кирегез бер шәрләп. Исәннәрмесез? Исәмсез? Сез кемне пародировать итәсез? Салават Фатхетдиновны? Бу кем? Бу баянчы. Бу? Бу баян. Аңламадым. Расшихлит. Булды, җитте инде. Сез безгә туры килмисез. Сау булыгыз. Кем кранда, әйдәгез. Сәлем! Сез кем буласыз? Біз рэп группа Әбинук. Аңламадым. Әби Хамунук. Әйдәгез, күрсәтегез. 1, 2, 3, 4. Ай уртасында, ауылда марафон. Йөгерәләр әбидә, бабайда. Очрашалар, алар бер җирдә. Почтыга килгән пенсия. Сул аякта Галюш 42. Уң аякта Галюш 46. Сез сорасагыз, ничек шулай булды? Кичә аштан соң Галюшләр буталды. Җәй көнендә авылда рәхәт. Кызлар кайта, яңа мәхәббәт. Таныштым, исеме Ләйсән. Авыл минем троюродный апам икән. Алкышлар, сез безгә туры киләсез. Не повезло. Әйдәгез, кирегез. Гафу итегез, анда танылган КВНчы килде. Йолдыз. Киртегез, әйдәгез. Каршы алыгыз, Чаллының танылган КВНчыга. Син ник чыктың? Син чакырдың, мин чыктым. Син бит атаклы КВНчык түгел, син Винни-Пух. Шулаймы? Син дриш. Син тоза дриш. Син дриш. Лектің син хамин абыйны шақырам. Абай! Нәрсе? Винни-Пух. Абый мин әйттем инде аны. Таза дриш. Шулаймы? Айса мен үземнең абыйны чакырам. Абай! Бәтәш, мен Рамиляк диеп чыга дип уйлаган идем инде. Ярар инде. Нәрсә кәмә бишәт итә? Менә булар. Я тебя вшатаю. Моншим. Ага. Радик Ханов. Нияз Гниятуллин. Айнур. Житен. Короче, бу бәхәсне КВНча гына шешеп була. Сез әзерме? Сездән мәзәк, бездән мәзәк. Әйдә, башлагыз. Башла. Угыз. Әпәртмән. Башла. Мишель роддом янды. Хатын! Нәрсә? Кем? Икәү. Берсен калдар. Егет үз кызын гаиләсе белән таныштыра. Әти, яни, таныш булыгыз. Бу минем йөргән кызым Ландыш. Улым, син бит шундый шибер, озын. Нигә сиңа тәбәнәк кыз? Соң ани аның плюслары бар. Эй, этиге шаласың да инде, улым. Ярар, хәзер без. Әйдә, давай. Молодец. Ной ковчегында Ной мөселман булса, нәрсә булыр иде микән? Юк дидем. Обезьяна, син утыр. Сиңа юк.
алдығызға кетірігіз Айболит өзінің ішінде. Алло. Есемісіз? Нәрсе орта? Активированный уголь іштен, жет. Давай, братан, давай. Алло. Кім қиыны? Бәрян, сенді суқ. Яра, давай, пока. Алло? Эй, моторым енішті? Мен іштедім. Қазір қойтам оқырмайынды бұлды. Бұ мәзәк мі? Мәзәк! Сен өзің мәзәк! Сен де мәзәк! Дрейш! Паш! Ярайынды егітлер, толашмағыз. Шыннан да, достар, бұ бір КВН, а КВНда біз бір зұр ғойлә. Ғойләнің әнесі бар. Ол да болса Фәрида Якуповны. Biz sizga o'zimizdan rahmatlarni o'qisamiz. Рахмет, Обана КВН командасы. Sometimes it's gonna be days like this. Sometimes it's gonna be rain like this.